Бүгінгі тапшыруыбызның саллы өлешен біз Иске Кулатка районы Кирюшкино авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Амирова Расима Яхья кызына багышларбыз. Чөнки бүген 3 октябрь көнне ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән котлап, аңа бар якыннары җылы теләкләрен юллыйлар. Беренчеләрдән булып, кызы Эльмира, аныгы Ильяс язган котлау сәламен укып китәм. 70 ел элек 3 октябрь көнне 5 балалы Юнусовлар гаиләсендә беренче бала булып якты дөньяга минем сөекле фәрештәм аваз салган. Кечкенәдән үк авыл баласы буларак ишле гаиләдә өлкән кешеләр вазифасын үз өстенә ала. Әти-әнисенең олы ярдәмчесе, үзеннән соң туган әни-сеңелләре өчен таяныч та, терәк тә, олы өлге дә булып үсә. Мәктәптә укыган вакытта ук терлекчелек белән кызыксына. Әнисе Марифа Гумяровна янында фермага эшкә йөри башлый. Күп еллар буе сыер савучы, сарыклар кыркучы булып эшли. 1972 елда авыл егете Амиров Исмаил Мунир улы белән матур гаиләләрен корып җибәрәләр. Тату гаиләдә 2 ул, 1 кыз тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы 2002 елда тормыш иптәше, кадерле әткәебез Бакый дөньяга китте. Әнкәйгә пар канатын, безгә әткәйне югалту бик авыр булды. 21 ел дәвамында без әнкәйнең сөенечләре дә, юанычлары да булып яшәп киләбез. Ул да язмыш сынауларына бирешмичә, без балаларына һаман терәк булып гомер сөрә. Кадерлем, кызларда кышлар язмышлары. Шуңа да инде мин үсеп җитеп читкә китеп бардым. Ләкин бер генә мизгелгә дә газизым синең җылы кочагың, назлы карашларың, ягымлы йөрәгеңнең яшәргә өндәгән көчен онытмый яшим. Иң кадерле, кем белән дә алмаштыра алмаслы, яраткан әнием. Чын күңелдән сине юбилеең белән котлыйбыз. Син безнең өчен бу дөньяда иң матуры, иң акыллысы, иң яраткан, иң әйбәт кешебез, беләбез. Син һәрбер уңышларыбызга да куанып, ихластан сөенеп кенә яшисең. Һәм синең дугаларың астында яшәгәнне дә сизеп торабыз. Син безнең өчен әни генә түгел, бар серләребезне дә бүлешә ала торган дустыма әверелдең. Синең иң тәмле пилмәннәрең, котлетларың да иң тәмлесе синеке генә. Кайчан килмиек, ишек төбеннән үк безне нык көткәнең, тәмле, хуш исләр аткан азык-төлек пешерүеңнән сизелә. Инде без үз гаиләләребездә әни буларак яшибез. Шуңа да бар өйрәткәнең өчен зур рәхмәт укып, түбән генә башымны иям. Мин сиңа чын күңелдән һәр вакыт активлык, яшәр өчен көч телим. Беләм, синең сыман биеклекләрне алучылар бик сирәк ул. Юкка барга кәефләрең бозылмасын. Синең елмаюлы йөзеңне күрсәм, без дә бәхетле булып яшибез бит әнкәй. Чөнки бу татлы елмаюың син иң салкын төннәрдә дә безне җылыткан төсле булып, кабат яшәргә көч исти. Син иң әйбәт әни генә түгел, кабатланмас әби дә була аласың. Оныгың да сине нык яратып, минем бар теләкләремә дә кушыла. Бәйрәмең белән сине, алдыңда түбән генә иелеп, бар булуың өчен рәхмәт укыйм. Алтынга көмер идек тә, инҗегә төрер идек. Бәйрәмеңдә бар галәмнең шәшкәсен бирер идек. Син әниләрнең саныннан иң гүзәл, кадерлесе, әби дисәң иң ягымлы, нык сөя белүчесе. Таны сине бар авылдаш, хөрмәт итә күршеләр, шибәрлегеңә соклана хәтта шидият кешеләр. Әйдә әле, юбилейны гөрләтеп каршы алыйк. Бу тормышта сиңа диеп бар матур сүзләр сайлык. Тыйнак бәйрәмең котлы да, матурдан матур булсын. Күңелең алда җырны тыңлап, бары шатлыкка тулсын. Кадерле Расима Яхьевна, якыннарыгызның бик матур теләкләрен шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Şuraya
Ateşke otkan baqıdı gülleri Tuğan günün bilen qıtlayman yemsini Sağlık dilim baqıt şatlaş Ne bütsin qaygı hasretsin bulğanda yaşa rahat Məngü yaşam keysin araqman Tuğan günün bilen qıtlayman yemsini Sağlık dilim baqıt şatlaş Ne bütsin qaygı hasretsin bulğanda yaşa rahat Məngü yaşam keysin araqman Şikle bütün qaygı hasretsin bulğanda yaşa rahat Məngü yaşam keysin araqman Məngü yaşam keysin araqman Бүген күңелләр әллә ничек шатлана. Чөнки безнең өчен иң кадерле һәм иң ягымлы булган кешебез, газиз әнкәебез, сөекле әбекәебез Расимә Яхьевна Амирова үз юбилеен каршылый, дип яза алда улыгыз Инсян Исмаилович, киленегез Рамиля Рөстәмовна, оныгыгыз Альбина. Безнең газиз кешебезнең нык ихтыярлы, көчле холыклы кеше дип атап китер идек. Никадәр авырлыклар аша узса да, ул тал сыман иелеп бөгелсә дә, барыбер тураерга көч тапты. Әтиебез белән дөрес тәрбия биргәнгә күрә, без дә бу тормышта үз урыныбызны таба алдык. Әниебез үз гомерен тулаем безгә багышлады дисәк ялгышмабыз. Чөнки ул бүген дә, олыгаеп җиткән булсак та һаман безнең янәшәдә. Җылы сүзе, төпле киңәше, үгет насихаты белән тора. Авыр вакытларда ул безнең олы таянычыбыз. Безгә синең ярдәмең кирәк дип әйтергә генә җитә. Ул шул ук сәгатьтә вакытын, көчен табып килеп тә җитә. Әгәр без ял көннәрендә кайтабыз дисәк, ул зарыгып бәйрәм көтеп алган сыман тәмле ашлар пешереп, юлдан күзен алмыйча тора. Кадерле әниебез, белеп яшә. Безнең өчен бу дөньяда иң олы бәхет ул синең исән булуың. Сиңа бүген бәйрәмеңдә озын, саулыклы гомер телибез. Раббым шулай озак еллар синең барлыгыңны белеп, туган өйгә кайтырга мөмкинлегебез булсын. Алда да шундый ук шат күңелле булып кал. Бар бәла-казалар сине шитләтеп узсын акыллыбыз. Шат елмаюыңны, көлүеңне ишетеп яшик. Утыр әле әни яннарыма. Үсеп җиттек инде, сизмәдең. Бер генә дә авыр миңа диеп уйларга да сәбәп бирмәдең. Синең хакта кырыштыр бу диеп уйлый идек бала чагында. Армый идең, эштән кайтып та син уйный идең безнең яннарда. Бүген синең гүзәл юбилеең. Алда әле бәйрәм күп булыр. Алла бирсә синең бар хыялың чын тормышка ашыр һәм туыр. Кем язган соң тормыш китабын? Барысыны кытырлы. Булмый ул тигез генә дә һәр вакыт аллы-гөлле. Сикәлтәләр күп очраттың әнкәй үз гомереңдә. Яшисең сынмый сыгылмый шатлыгыма бүген дә. Ихластан сиңа телибез саулыклы гомер алда. Сандугачлар сайрасыннар сиңа диеп алтаңда. Бәрәкәтле, тыныч картлык көтсен иде әнкәем. Алда яңгырар җырларым булырлар бүләккәем. Кадерле Расимә Яхьевна, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алдада гомер итегез. Шираттагы җырда бары сезнең өчен генә яңгырый. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы.
Kağılsa da terezge Algansındır enkey şeylerini Kaynarlatıp nişe mertebe Küttürmesek idi enkeylerini Ernimesin eli canları Kaytı gayde kaytıp suyundurik Bəxtlərgə bular savabı Qaytsak idi, qaytqalasak idi Balalarını alıp jıyılıp Bir qaydada büten tabılmasın Enkey yanındağı jılılıp Küttürmesek idi enkeylerini Ernimesin eli canları Qaytı gayde qaytıp suyundurik Bəxtlərgə bular savabı Küttürmesek idi enkeylerini Ernimesin eli canları Qaytı gayde qaytıp suyundurik Bəxtlərgə bular savabı Qaytı gayde qaytıp suyundurik Bəxtlərgə bular savabı Bəxtlərgə bular savabı Расима ханым Амирова әле һаман да экраннар алдындадыр дип өмет итәбез. Чөнки алда сезгә дип багышланган тагын бер котлау сәламе бар. Аны сезгә бер туган сеңелегез Усманова Зөһрә Яхьевна, тормыш иптәше Ринат Батырханович, уллары Рамил һәм Равил котлап үз теләкләрен җиткерәләр. Календарда көз фасылының бик матур чагы. Алтын октябрь айы. Җир өстенә күбәләктәй төрле төстәге яфраклар кыйылган чакта табигатьнең иң гүзәл почмагында урнашкан Кирюшкино авылында безнең киң күңелле, ылы йөрәкле апабыз 70 ел элек дөньяга килгән. Гаиләдә тынчан, бик тырыш булып үскән бала авылда мәктәпне тәмамлый. Аннары әнкәй янәшәсендә ияләшеп җитеп, колхозда хезмәт юлында башлап җибәрә. Авылда ук үзенең тормыш иптәшен очратып матур гаиләсен кыра. Татулыкта җизнәбез белән 2 улларын, 1 кызларын тудырдылар. Бүгенге көндә инде ул оныклары өчен иң ягымлы әби булып яши. Улыгайган оныклары аның улы горурлыгы, бар көчен куеп тәрбияләгән балалары картлык көнендә булачак таянышлары. Апабызга 70 яшь булуына карамастан ул һаман тик тормый. Һаман нидер эшләп йөрергә булдыра. Шөкер Аллага, вакыты узуга карамастан туганлык көперен берни дә аера алмый дигәндәй. Худайга шөкер, матур аралашып яшәп киләбез. Апабыз безнең алтынга тиң киңәшләр сандыгы. Ул барыбызны да ишетеп, аңлап, кирәк чакта тыңлап, киңәшендә, юатыр өчен сүзен дә таба ала торган газизыбыз. Күп санда туганнар булган олы кавымыбызның ул зур тотрыгы. Дил шалтыратып хәлләр белешеп яши. Апабыздан без барыбыз да үрнәк алырга тырышабыз. Чөнки ул ничек дөньяда авырлыкларга бирешмичә яшәү өчен олы үрнәк. Гомере буе ул тик үзенә ышанып яшәде һәм балаларыннан да мөстәкыйльлек көтте. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, балалары да аны тик шатландырып яшиләр. Апабыз, рөхсәт ит бүген юбилейлы туган көндә котлау сәламе юлларга. 70 яшь, ул кеше гомеренең инде биек бер үре. Шуңа күрә бу биеклекне алган көнең белән котлап китәрбез. Борылып каралы артыңа, барын да булдырдың. Үзеңнән соң никадәр матур тирән эз калдырдың. Нинди теләкләр сиңа җиткерик? Әлбәттә, нык саулык, озын гыйбадәтле гомерләр. Киләчәктә дә бала аныкларыңның бәхетенә куанып, бәла кайгылар күрмичә яшәргә язсын. 70 яшь ул, зур биеклек алу. Котлап китик ихлас күңелдән.
70 тапкыр бәхетлерәк яшә, апа алда зинһар бүгеннән. Үткән, биткән, ерак артка киткән, шулай диеп уйлый күрмәле. Бәйрәм көнендә син шатлык татып, йөзгәчә яшәргә ант бир әле. Без туганнар, сине нык яратабыз, шуңа булдык котлап китергә. Юбилейың хөрмәтенә апа, иң матур җыр сиңа бирергә. Хөрмәтле Расима Яхьевна, юбилейегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.